Selam, min Alina apa. Bu benim dostlarım. Selam, men Sayda. Selam, men Özgür. Bugün biz sıyır resimini yasayız. Başta oval yasayız. Anları muyunu. Ovalni o'rtada ikkiga bo'lamiz. Нет. Мойны яса. Бик яхшы. Сыйырның ике мөңгезен ясыйбыз. Астарак ике колагын. Нет. Нет, все правильно. Кашларын, күзләрен һәм борын тишекләрен ясыйсы калды. Һәм борынның тишекләрен. Менә шуны. Юк. Бу точкадан башлы. Сыйырның муенында ике кара тап ясыйбыз. 1, 2. Кара маркер белән карандаш өстеннән йөртәбез. Балалар, буламы? Була. Кыш турында онытмайын. Сыйырның мөгезләрен әфлисун төсенә буйыйбыз. Кара маркер белән мөгезләрен кечкенә кисәкләргә бүләбез. Бүл. Бу өлешендә гади карандаш белән йомшак кына басып буйыйбыз. Балалар, сезнең рәсемнәрегез шәп чыкты. Мин бик шат. Сыйыр рәсемен ясыйбыз. Күзләрен